Универсиада Казанны нык үзгәртте, башкала Авропа шәһәрләренә акчы башлады. Экскурсияләргә 2 катлы автобуслар йөртә. Һәр җирдә инглиз телендә язулар пәйда булды. Урам, кибет исемнәре, һәр төрле язма мәгълүматлар 3 телдә һәм иң мөһиме татар телендә онытмыйлар. Yarışta jingen şapla oynay serenada. Bana kuşalım şarlıyız Universiada. Россия bizde Kazan'da Universiada. Россия bizde Kazan'da Universiada. Yetmişlerinin zədəsi Jişlarının bizədəsi. Бу көннәрдә Казан халыкара һава аланында шаулап торды. Волонтерлар, казанлылар спортчыларны һәм универсиада кунакларын каршы ала. Без исә чит илләрдән милләттәшләребезне көттек. Һәм менә ниһаять алар. Австралиядән килүче татарларның юлы бик узакка сузыла. 4 очкычта. Аделаидадан Сиднейга, аннан Абу-Даби, Истанбулдан Казанга 26 сәгать очалар. Шулай да кәефләре көр, күңелләре шат. Indi Kazan Tatarlarının mərkəzi betində yaşlar bilən tanışıq, aralashırlar. Benim cəvənimdən tuğan yeri bet. Bek indi kilgəndə qovanabız. Көңелең күтәрәлә һәм үз арада татарча сөйләп. Монда рәхәт кенә. Универсиадага килүче милләттәшләребез арасында Казанны тәүге мәртәбә күрүчеләр дә шактый. Спорт уеннары башкалага килү өчен менә дигән сәбәп. Тарихи ватанда булу хыялы белән күптәннән янып йөргәннәр арасында Бөгрүдәлек кызы Бишура да бар. Üniversite için geldik. Tatar arkadaşlar var, Tatar formu var. Onun için. Hep gitmek isteydim. Bu sene nasipyen Allah'a geldik. Bu yıl da bende менә шушы универсиадага без чакырдык. Фақат 35 яшьтән яшьрәк булган кешеләрне генә, димәк барысы да алар яшьләр, татар яшьләре, шуңа күрә без бөтен дөнья татар яшьләре форумы вәкилләре инде аларны каршы алып йөрибез. Яңа кешеләр, яңа йөзләр, яңа идеялар димәк. Татарлар 32 илдән, шул исәптән Россиянең төрле төбәкләреннән дә килгән. Алар арасында Казанда сирәк була торган Нидерланд егет кызларыннан алып, башкалага еш кына зур делегацияләр белән килүче Казакстан, Үзбәкстан яшьләре дә бар. Ә кичкә таба кунаклар белән Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ринат Закиров очрашты. Моңарчы Казанда булган милләттәшләребез башкала белән соклануын яшерми. Казан преобразовывателгән бик шәһәр матур булган, чын европейский шәһәрдә дип була хәзер. Казанда башкарган. Самган гына юллары башкарган, яхшырып калган. 5 ел элек 2013 елгы универсиаданы Казан кабул итәчәге турында Брюссель шәһәрендә билгеле була. Бельгиядә яшәүче татарлар безнекеләргә булышып, җан атып йөри. Шулар арасында Регина Вәлиева да бар. Аларның татар оешмасында 200 татар гаиләсе теркәлгән икән. Холландиянең Лейден университетында укучы кыз Казанга зур өметләр белән килгән. Минем шундый өметем бар, татар тарихы һәм татар мәдәнияте турында тикшерүне язырга. Мәсәлән, Европада Татарстан турында язганда, алар кай вакытны Казанская икона турында язалар, менә чиркәүләр турында язалар. Безнең бүтән архитектура да бар, бүтән кызык әйберләр дә бар. Алар турында да язырга мөмкин. Россиядә 200-дән артык милләт яши. Универсиада ачылышында да илнең күп милләтле булуына басым ясарга тырыштылар. Тантананың айрым бер өлеше Идел буе шәһәрләре, Болгар дәүләте, татарлар тарихына багышланган. Тамашачылар милли колорит, биюләребез, җырларыбыз белән таныша алды. Татарларның бөек шагыйре Габдулла Тукай да онытылмаган. И туган тел, и матур тел, әткән әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган аркылы. Иңелек бу тел белән әнкәм бишектә киләгән. Аннары төннәр буе әткәм хикәя сөйләгән.
Тантанада исемнәре дөньяга танылган милләттәшләребез Аида Гарифуллина, Альбина Шаһиморатова да җырлады. Россия президенты Владимир Путин исә кунакларны татар телендә сәламли. От имени гостеприимной России приветствую вас на Всемирной летней универсиаде в Казани. Исәмисез. Татар йырлары, татар сүзләре бик матур итеп күрсәттеләр. Ул миңа бик ошады. Anda Tatarның historiаны сөйләделәр һәм инде әлбәттә бик матур булды. Бөтен 4 саат анан бу спортменнарны көрергә нинди ерләрдән килгән. Татар мотивлары бик ошады. Хәзер ансамбль чыга икән, бийләр, анда күбәләк дигән җырлар да булды, татар биюләре дә булды. Ул совсем кызык. Анда Милли көрәшебезгә инде меңнәрчә ел булса да, кыска вакыт эчендә ул Россия, Европа һәм ниһаять дөнья күләм дәрәҗәгә күтәрелә алды. Универсиаданың иң яшь спорт төрендә Белоруссия, Казакстан, Төрекмәнстан, Кыргызстан, Монголия, Үзбәкстан, Таҗикстан төрле илләрдән 100дән артык спортчы катнаша. Милли көрәшнең бөтен дөнья студентлар уенының программасына кертелүе аны тагы да танытачак дип белгечләр. Бүгенге көнгә җыелды 25 илдән көрәшчеләр алдагы универсиадаларда бу төрне, спорт төрен калдырсалар, универсиадада мин уйлыйм 30 ел, 40 ел, 50 ел һәм күбрәк илләрдә килеп катнашыр дип ышанам. Көрәшне программага кертү өчен Төркиядәге Эрзурум шәһәренә барырга туры килә. Ул соңрак кына өстәмә рәвештә кертелә. Башка илләр милли уеныбызны белми дип әйтү дөрес булмас иде. Заманында төрле чемпионатлар Австралия, Бразилия, Кореяда узды. Моннан тыш аны сабантуйларда да күрергә мөмкин. Безнең көрәш ул күп спорт төрләренә чагыштырганда да ул безнең халыкта яратып бар. Бездә генә түгел, сабантуйда менә бөтен Россия күләмендә башка чит илләрдә сабантуйлар үткәрелә. Безнең көрәшне бөтен җирдә яратып баралар. Һәм ошо менә үзе безнең көрәшебезне күрсәтәсе килә, инде шул матурлыгын күрсәтәсе килә. Бил алышуның матурлыгын күрсәтү өчен кайбер үзгәрешләр дә керткәннәр. Әйтик, тезләнергә ярамый, кисәтү булачак. Казан Милли технология һәм тикшеренү институты студенты Илнар Галиев әле быел гына тиешле нормативны үтәп, спорт остасы исемен алган. Хәзер ул алтын медаль иясе. Башка илдән килгән спортчыларга без өйрәндек монда. Билбау көрәшкән, Азия илләреннән килгән көрәшчеләргә һәм грек-рим көрәшчеләренә күбрәк басымны менә шул көрәшчеләрнең алымнарын өйрәнеп, аларның мөмкинлекләрен өйрәнеп көрәшергә күнегүләрне шулай эшләдек. Татарстанның 5 батыры төрле илләрдән килгән көндәшләреннән үстен чыкты. Нәфис Миңнебаев, Илнар Галиев, Илдар Гыйниятуллин, Ринат Әхмәтшин, Илнур Мортазин 2013 елгы универсиаданың җиңүчесе дип танылды.